Тәубә турында һөйләп китегез дип һораганнар. Тәубә дигән һүз кире кайту дип тәрҗемә ителә. Ниндидер кеше гөнаһ хата кылса, ул ана шул тура юлга кире кайтуды уйлай. Алла Тәаләнең тура юлына ана шул тәубә, кире кайту. Тәубәнең 3 шарты була. Иң азында 3 шарты. Тагыла кайһы вакыт 4нче шарт өстәлә әйтербез. Беренчедән кеше ниндидер гөнаһтан ана шул тәубә итәргә теләгән гөнаһын туктатырга тиеш, башка кылмаска. Икенчедән ул ана шул гөнаһка башка бер касан да кайтмайм, башка монда бер касан да эшләмәйм дип уйларга тиеш, ана шундый көчле карары булырга тиеш. Әгәр уның карары юк икән, был гөнаһты кабатламайм дигән. Димәк, ул әле тәубә кылмаган. Ул үзен үзе алдаткан макула инде. Мин мана әле тәубә кылам, ләкин киләсәктә бәлки тагы ана шул гөнаһты эшләргә туры килер дип уйлай икән. Был тәубә дип аталмый. Шул беренчедән гөнаһты ташларга, икенчедән уны бер касан да эшләмәскә төпле карар алырга һәм өченчедән ул ана шул кылган гөнаһы өчен үкенергә тиеш һәр вакыт. Кайгырып, үкенеп, Алла Тәаләнән ярылкау һорап, һәр вакыт намазларда буны хәтерләп кайгырырга тиеш инде. Әгәр кеше ниндидер гөнаһ кылганда азак шуны тик, мана матур замандар булды бит әле дип еш хәтерләй икән, димәк, был тәүбәне боза. Әйткәндәй, кайһы бер кешеләр ысынлап та шулай ул. Мана элек без мусулман булмаганда без шундый эшләр эшләй торганык дип, нисектер горурланып һөйләгән макбуллар. Димәк, улар ана шул кылган гөнаһтарын гөнаһ дип атаһалар да, улардан тәүбә кылмагандар. Ана шул 3 шарт, кардәшләр. Беренче, кеше кайгыра, гөнаһын исләп, икенчедән ул гөнаһты ташлай, туктай мана ул эште эшләүдән, өченчедән бер касанда ана шул гөнаһты тагыла эшләмәйсәкмен дигән карары булырга тиеш. Һәм 4нче шарт, әгәр ана шул гөнаһты кылган вакытта ул кемнеңдер хакына кергән икән, мәсәлән, кемдәндер нимәлер урлаган. Ана шул урлаган нәмәһен кире кайтарырга тиеш хуҗаһына. Кыскаһы, кемде һин әрәнҗеткәнһең үзеңнең гөнаһың менән, ана шуның хакын кире кайтарырга тиешсең. Ана шундый 3 я 4 шарт, кыскасы, кардәшләр.